Әссәламү алейкум, хөрмәтле телевизор караучылар. Сезне барлык айларның солтаны булган изге Рамазан айы башлану белән чын күңелебездән тәбрик итәбез. Саулармысыз, кадерлеләребез, хуш киләсең, Рамазан. Мөбарәк булсын изге ай дип сәламлибез. Бүген сезне без Манзара тапшыруның иҗат төркеме һәм без алып баручылары Әдилә Сәфәрова белән Айваз Садыров. Рамазан сабырлык һәм мәрхәмәтлелек ае. Ул һәр мөселман кешесенә тормыштагы рухи кыйммәтләр турында уйланып, тагын да шәфкатьлерәк, ихласлырак, түземлерәк булу өчен мөмкинлекләр ача. Рамазан аенда һәр кайсыбызга күңел түрләребезне сафландырып, Аллаһы Тәгаләнең чиксез рәхмәтенә, дөнья, ахирәт бәхет сәгадәтенә ирешергә насыйп булса иде. Авыл тарихларын барлауны дәвам итәбез. Юлыбыз Кайбыч районының Борындык авылына булыр. Чөгендер белән без инде кечкенәдән таныш. Аның нинди файдалы яклары бар икән? Аш-су остасы Резидә Хөсәенова кәтлитне фаршка манный ярмасы кушып пешерү серләрен өйрәтер. Борындык атамалы торак пунктлар Россиядә дүртәү икән. Менә шуларның берсе безнең республикабызның Кайбыч районында. Борындык авылының борынгы булуын раслаучы бер хәл булган. 15 ел элек бу тирәләрдә казу эшләре алып барылган, шунда Япанча дигән элеккеге шәһәрчек табылган. Ул безнең эраның икенче-өченче гасырларына карый икән. 1987 елда исә монда Тулбый урманында унөченче-ундүртенче гасырларга караган көмеш акчалар килеп чыккан. Мондый тәңкәләр Кайбыч һәм Норлат районнарында гына табылган булган. Димәк, Борындык авылының бай һәм тирән тарихы бәхәссез дигән сүз бу, Әдилә. Теманы алдагы минутларда хәбәрчебез дәвам итәр. Гөбнә, Бәрле, Зөя елгалары, әйтерсең лә бер ананың өч кызы. Ераклардан бәләкәй генә чишмә юлыннан башланалар да, газизләре янына ашыгып, юл азагында бергә кушылалар. Очрашу мизгелләренә кинәнеп, бер ара тын калалар да, кабаттан тыныч кына үз юлларын алалар. Кайбыч районының Борындык авылы әнә шул бер ягы таулы, икенче ягы иркен болынлы җирлеккә урнашкан. Унтугызынчы гасырның эшлекле галиме һәм мәгърифәтче Каюм Насыйриның язмаларына тукталмыйча булмый. Аның язмалары буенча Болгар дәүләте таркалганнан соң Арыслан исемле бәнд кешенең ике улы була. Берсе Борындык исемле, берсе Чулпан исемле. Борындык исемлесе менә безнең шушы Зигә нинең Бәрленең Зиягә кыя торган өлешенә урман кисеп, шунда урын алып урнашкан дигән риваять бар. Икенче ир туган янәшәдәге тау башын үз итеп шунда төпләнә. Тау халык теленә Чулпан атамасы белән кереп кала. Авыл хакында тулырак мәгълүматлар архив белешмәләренә караганда 1561 нче, 65 нче елларда теркәлгән. Ә мәчет тарихы аерым игътибарга лаек. Шушы Аллаһ йортының авылыбыз уртасында балкып утыруы белән горурланабыз да, сөенәбез дә, ди биредәгеләр. 1895 нче елны моны Оренбург өлкәсенең беренче гильдия сәүдәгәре Салих Хөсәенов моны салдырган. Бу тарихи бина булып тора. Ну, мәчетебез 38 елны мәчетнең манарасы киселә һәм шуннан 91 елга кадәр мәчет башта мәчет бу мәчет безнең дини хезмәт күрсәтә, шуннан 91 елга кадәр булганда клуб хезмәтен күрсәтеп, барыбер халык арасында эш алып барган инде. Һәм менә 91 елдан яңадан аякка бастырылып, хәзер иман нуры иңелә. Авылда халык телендә төрле риваятьләргә уралган күперләр, болын-кырлар, атамалар исемлеге үзе бер китап язарлык. Безнең атамалардан менә менә әйтергә кирәк инде ул ни Олы Саз, Кече Саз, Түбән иш авылларда авылдагы менә урам менә исемнәре дә, аннары Ширпа башы дигән урыннар бар. Аннары шундый кырлардан бар менә Юмарт дигән кыр, Юмарт дигән кырда монда иген әйбәт уза. Уңа Кырач дигән кыр бар. Бу ач кыр, менә шуны аңлата. Атамалар бик күп. Сез бу якларга җәен килегез, Чулпан тавында үскән шифалы үләннәр җыеп, бер ананың өч кызы сыман юл уңаенда кушылып ерак офыкларга ашкынучы Гөбнә, Бәрле, Зөяне күреп сокланырсыз, диделәр саубуллашканда. Язларың юлын төшәме бу җирлеккә, ямьле җәйдә, алтын көздә, яисә кышның зәмһәрир суыгында киләсеңме, бер генә нәрсә үзгәрешсез калыр, ачык йөзле авыл халкының күңел яктылыгы. Казан чаңгычыларының яраткан урыннарының берсе ул да булса Аккош күле, чөнки анда бик яхшы юл салынган, хәтта утлары да янып тора, төнгә кадәр чаңгы шуарга мөмкинлек бар. Менә чак кына вакытыгыз бар шушы трассаның рәхәтен, ләззәтен күреп, сизеп карар өчен. Инде барып җитә алмасагыз, без сезгә әлеге трассаны менә өегезгә, каршыгызга үзебез үк китереп куябыз. 2023 елның 27 мартыннан 3 апрель аралыгында Түбән Камада 7000 тамашачы 16 спектакль һәм бер концерт карый алачак. Шәһәрнең 3 мәдәни мәйданында Халык иҗаты йорты, Җәлил театр комплексы, Туфан Миңнуллин исемендәге Түбән Кама дәүләт татар драма театрында Россиянең нефть, газ һәм химия шәһәрләре театрлары атналыгы узачак, дип хәбәр итә Татар-информ мәгълүмат агентлыгы. Дөньядагы башка яңалыклар белән Алия Сәлимҗанова таныштырыр. Монголиянең казах диаспорасы вәкилләре Улан-Баторда Алтын бөркет 2023 фестивалендә ау кошларын чөю осталыгын күрсәттеләр. Фестивальне оештыручылар әйтүенчә, 2 көнлек фестивальдә илдә бөркетләрне иң оста өйрәтүчеләр катнаша. Әлеге чараның максаты башкалада яшәүчеләр һәм туристларны казах мәдәнияте белән таныштыру. Бөтен кешенең дә Баян-Улги аймагына, ягъни төбәгенә бару мөмкинлеге юк. Шуңа да без бөркет белән аулау гадәтен киң таратырга уйлыйбыз. Тизлек, төгәллек һәм җитезлек иң яхшы аучыны шушы сыйфатларга карап сайлыйлар. Нурбәк әфәндегә 67 яшь, 36 ел эчендә ул 6нчы бөркетне кулга ияләштергән. Төбәктәге фестивальдә 4 тапкыр катнаштым, башкалада 6. Бөркет чөю ул безнең нәселдән килә. Минем әти-бабалар да шуның белән шөгыльләнгән. Быелгы ярышларда 17 яшьтән алып 69 яшькәчә 19 аучы катнашкан. Алтын бөркет фестивале 2008 елдан башлап һәр яз көз саен үткәрелеп килә. Үзәк Азия илләрендә нигездә Баян-Улги һәм Ховд төбәкләрендә яшәүче казахларда бу традициягә 6000 елдан артык. Әлеге кәсепне аучылар бала чактан үзләштереп, буыннан буынга тапшырып килә. Каһирә шәһәрендә мөмкинлекләре чикләнгән спортчыларның футбол буенча беренче матчы узган. Уенда 4 команда катнашкан. Паралимпия комитетының вице-президенты Сара Самир әйтүенчә, әлеге матч Паралимпия җыелма командасына дәгъва кылучылар һәм халыкара ярышларда катнашырга теләүче уенчылар өчен сайлап алу турниры буларак узган. Беренчеләрдән булып мөмкинлекләре чикле спортчылар футбол командасын оештыручы Мәхмүд Әбделазим әйтүенчә, ул футбол уйнарга хыялланган. Ләкин юл казасына эләгеп бер аяксыз калган. Шул вакыттан бирле ул мөмкинлекләре чикле спортчыларга клуб оештыруны максат итеп куя. Команданың капитаны Макавлун Мөхәммәд Габер футболчыларның күнегүләре ничек үткәнен бәян итә. Иң элек аларны култык таягы белән йөгерергә, тупны тибәргә һәм кабул итәргә өйрәтәләр. Әлеге күнекмәләрне үзләштергәч, спортчыга уен бик гади булып тоелачак. Әлеге күнекмәләрне үзләштергәч, спортчыга уен бик гади булып тоелачак. Ул хәтта сәламәт футболчыларга да көндәш була ала, ди капитан. Аларның иң төп максаты Мәскәүдә татар телен, татар милләтен, татар кешеләрен аралаштырып, берләштереп эш алып бару. Татар телен саклап, киләчәк буыннарга да тапшыру. Бездә кунакта Мәскәүнең татар штабы җитәкчесе, шул ук исәптән Мәскәүнең милли конгресс җитәкчесе, хөрмәтле Рөстәм әфәнде Ямалиев. Хәерле көн, хәерле көн. Нинди җилләр ташлады Мәскәү татарын Казанга дип башлыйк әле. Бу эшлекле сәфәрме бу? Без хәзер күп җөрибез, күп җөрибез. Без күбрәк мәктәпләргә җөрибез. Менә без елга 40-50 мәктәпкә кереп, балалар белән сөйләшеп, укытучылар белән уртак фикер сөйләшеп, менә яшь әти-әниләр белән сөйләшеп. Менә мин кичә булдым мәктәп Солнце, кичә булдым 15-нче гимназиядә. Бик яхшы фикерләр, яхшы шундый бик ике мәктәп тә бик яхшы, миңа бик шады инде менә. Хәзер ки менә Мәскәүгә барабыз, тагын менә шул мәктәпләргә шундый эш без бик дәвам итәбез инде мәктәпләр белән. Һәм шулай ук әле сез бит шушы авыллар җыенында да катнаштыгыз. Авыллар җыенында катнаштык, ул бик кызык бу юлы булдык. Менә без Чувашиягә бардык. Шунда 5 авыл, шул 5 авылның кешесе саны арта. Бөтен яшьләр шунда кала. Бик милли авыллар алар. Шунар менә менә Батыр районнары турында сүз бара. Шул да, да, Чувашның и шул анда бик без тоже шатланып, куанып алар өчен инде. Шулай иттереп, значит, без киттек тә, икенче көнне безнең Рустам Нургалиевич белән очраш булды. Ул да менә әйткәнчә, менә шундый чаралар инде, менә безгә ул ничектер шундый хис, нур, рух кертәләр инде менә. Кеше яшьләр авылда кала, эшлей. Минем бер иптәш малай, шул Батыр районында яшәп ята. Мин әйтәм, нигә шәһәргә килмисең? Бу бөтен мөмкинлеге бар. Мин ди шәһәргә килсәм ди, минем кебекләр күп, мин бит югалам. Ә үзебездә Батырда минем кебек егетләр сирәк. Мин монда бердән-бер булып калам, тегендә меңнәр арасында булганча дигән иде. Бәлки шул да үз исәбен кертәдер монда. Беләсезме, Рөстәм әфәнде, сезнең белән эфирга кадәр сөйләшеп утырдык концертлар турында. Чөнки без сезнең белән концертларда очрашып торган идек, әйме? Мәскәүдә татарлар концертларга йөри. Зур Кремль залларын тутыра. Һәм менә шуннан чыгып сорау. Соңгы вакытта бу тенденция үзгәрдеме? Татарлар концертка йөрү, җыю аларны авырлаштымы? Ну, без, сез, менә безнең татарлар Мәскәүдә Казаннан гына түгел. Безнең бит күбесе татарлар Ульяновск, Пенза, Мордовия, Нижгар, менә шундый татарлар, мишәр татарлары әйтәбез шулай инде. Алар концертны бик яраталар, алар концертка бик йөриләр. Сагынып торалар. Сагынып торалар. Да, я. Менә Тимаев килде 2 көн, икешәр концерт, тулык зал инде менә. Менә Ришат Фахретдинов килде менә. Значит, безнең пандемия булды бит. Пандемия булганда әзрәк концертлар, җыелар, ниләр үзегез беләсез. Ә хәзер пандемия беткәч инде безнең татарлар бик концертны яраталар, яратып йөриләр. Күбрәк булсын ул театрны да менә. Безнең театрны бик ярата Мәскәүдә безнең татар кешеләре инде. Казан татарлары бик театрны ярата. Шуңар без менә гел театрларны көтеп калабыз инде. Димәк, кимемәде алайса, әйме? Менә бу тенденция, халык җыю, халык килү кимемәде. Кимемәде. Без нинди генә театр килсә дә, Камалы, Тимчурина, башкорт театрлары, без аларны гел үзебезгә чакырып инде, алар белән чәй эчеп, иң яхшы, матур сөйләй торган татарча ул Камал театры артистлары инде, без аларны бик көтеп калабыз. Тагын нинди чараларда очраша Мәскәү татарлары? Ну, менә безнең соңгы проектлар, аңар менә 2 ел ярым гына әле, Яшьләр якшәмбесе. Без һәр якшәмбе җыябыз инде менә кешене, бер 100-120 кеше. Безнең ул группа хәзер инде менә теге атнада 1000 булды. Менә шул Яшьләр якшәмбе, беренче курс, икенче курс. Менә шундый яшьләрне җыеп без, беренче курска килгән кеше сразу же менә аралашып, күп татар арасында дуслар җыеп инде, шулай итеп менә шул бик удачный проект булды бу. Менә хәзер инде, хәзер бит менә ураза башлана инде. Менә шуңар без алар белән инде бер ай, атна саен хәзер сөйләшәбез, хәзрәтләрне чакырып. Менә ул ураза нәрсә ул, мәгәнә нинди? Нинди фикер белән, нинди хисләр белән, нинди уйлар белән алар уразаны каршы алып инде уразага керергә тиешләр. Ашап эчә торып карадыгызмы бер ярты көн аларны әзерләр өчен? Аларнымы? Әзерлек бит әле ул якында. Менә без бу теманы алар белән дә сөйләшәбез. Менә хәзер үк бер айлык уже әзрәк ашауларны киметеп, ну ашауда бит ни түгел. Главное бит ничек ни мәгәнә, нинди хисләр. Менә шуңар без аларга шундый мөрәҗәгать ясап инде, аларны инде менә шулай сөйләшеп, менә минемчә менә бу безнең сөйләшүләрнең файдасы бик зур. Да, менә аның менә мәгәнә дә зур. Алар икенче күзләр, икенче уйлар белән бездән инде хәзрәтләр белән безнең белән аралашкач китәләр инде. Күп кеше беренче тапкыр намаз, беренче намаз үткәрәбез. Күп бер кеше бит беренче тапкыр ураза үткәрә инде дә. Шуңар инде менә шуларга шундый менә сөйләшүләр минемчә бик кирәк аларга. Чынлап та яшьләр шушы дини йолаларның инде асылын аңларга тиеш. Һәм Казанда белгәнебезчә сез бүген әле тагын ифтарда катнашырга ниятләп торасыз. Бүген дә без монда беренче ифтарны быел инде без Казанда башлап, бүген төннә китеп инде беренче ифтар безнең Казанда булачак бүген. Алла бирса. Соңгы сорау саубуллашыр алдыннан, чөнки сезнең менә монда дәшүебезнең дә сәбәбе шунда иде. Халык санын алу нәтиҗәләре билгеле булды бит инде. Мәскәүдә ниндирәк вазгыять менә татарлар саны буенча? Бармы саннар? Саннар ул бар инде. Менә безнең бу ел башланды. Без нәрсә әйтәбез инде? Теге суык душ дибез, боксерлар теге нокаут диләр дә. Без аны бик нык кайгырдык, бик нык аптырап калдык. Ну, хәзер инде менә 3 ай үтте. Без инде хәзер җиннәрне сызганып, ныгыттырып эшләй башладык. Ике, уже 10 елдан соң киләсе счетлауга инде без әзерләнә башладык. Безнең уйлаганча бу счетлау бик дөрес санамаганнар, безнең татарлар кимемәгән, безнең татарлар бар ул, менә шул теге 600 югалткан безнең татар, алар бар, без аларны югалтмадык диеп, шулай иттереп без уйлыйбыз да, бу эшне без бик нык хәзер карап дәвам итәбез. Бик сыйфатлы булды дип саныйбыз әңгәмәне. Без зур рәхмәтләр әйтеп, шушында саубуллашырбыз. Зур рәхмәт, сәламәтлек сезгә, яхшы уңышлар. Яз килә, язга юл бирегез, дип кычкырасы килә бу көннәрдә урамга чыккач. Татарстанның Милли музеенда да нәкъ тә шундый атамалы бәйрәм программасы әзерләнгән. Ул Нәүрүз бәйрәменә багышланган. Нәүрүз төрки халыкларның табигатьнең мәңгелек яңаруын символлаштырган яраткан бәйрәме. Ул ЮНЕСКО тарафыннан кешелекнең мәдәни мираслары исемлегенә кертелгән. Нәүрүз яз килү бәйрәме. Элек-электән төрки халыкларда язны үзенең канатларында каргалар алып килә дигән ышану яшәгән. 21 мартта көн белән төн тигезләшкән көнне каргалар кайту хөрмәтенә бәйрәм үткәрелгән. Татарстан Республикасының Милли музеенда да әлеге йолага багышланган бәйрәм уздырылды. Кешеләр, безнең халык нинди? Ул бит инде игенчелек белән, җир белән, ни булса да авыл белән бик нык тыгыз бәйләнештә. Авыл кешесе бит безнең халык. Шуңа күрә инде кешеләр утрак тормыш алып бара башлагач, инде бу 7-нче, 8-нче, 9-нчы гасырларда инде күчмә тормыштан утракка күчкәннән соң инде җир эшкәртә башлыйлар. Җир эшкәртеп, игенчелек белән шөгыльләнә башлагач, аларга инде бөтен шушы табигатьнең көченнән, көчләреннән ярдәм сорап мөрәҗәгать итәләр. Табигатьнең көченнән ярдәм булмаса, аларның уңышлары уңмый. Шуның белән барлыкка килә менә шушындый карга боткасы дигән бәйрәм. Зур Казанда ботка пешерү Нәүрүз бәйрәменең бер йоласы. Бездә ул карга боткасы дип атала. Ул җир кардан ачылгач үткәрелә торган йола. Каргалар алар үзләре белән көз көне иң соңгы китәләр, җирнең җаннарын алып китәләр һәм яз көне алар беренче булып кайткан кошлар. Кайталар, кешеләр күккә карый, күк бит инде иң зур табигатьнең көче. Һәм шушы каргаларны каршы алып сәламлиләр. Каргалар үзләре белән җирнең җанын яңадан алып кайталар. Димәк, цикл башлана. Яңа елның циклын Нәүрүз вакытында каргалар башлап җибәрә. Музейда карга боткасына багышланган бәйрәм квест формасында узды. Балалар өчен экскурсияләр, мастер-класслар үткәрелде. Квестта катнашучылар ботка өчен ингредиентларны музей экспозицияләреннән эзләде. Карга боткасы итеп шундый урыннары тәгаенләнгән урынга чыгып, алар үзләре шулай боткалар пешергәннәр. Казан остабикәсе хатын-кыз була инде ул, бик шундый тәҗрибәле хатын-кыз була. Аның янында ярдәмче кызлары да була. Өч казан куелган, өч казанда шулай төрле-төрле ярмаларны өйдән өйгә йөртеп җыйганнан соң, бөтенесен бергә бутап, ботка пешерелгән. Шушы ботканы пешкәннән соң инде майлар салып, анда сөт кушып, бөтен ничек кирәк иткәнен барысын да эшлиләр. Һәм шушы ботка берничә өлешкә бүленгән. Бер өлешен аның күккә сибеп, һавадан уңыш сораганнар, бер өлешен җиргә сипкәннәр, җирдән уңышлылык көткәннәр һәм шулай ук суга агызганнар. Су бит инде мәңгелек хәрәкәт ул. Ул безгә шулай ук уңышны бирергә ярдәм итә. Шуннан соң инде калган өлешләрен инде кешеләр, шунда булган балалар ашый, эчә, тамак туйдыралар. Музей хезмәткәрләренең төп максаты балаларны милли мәдәнияткә тарту һәм төрки халыкларның гореф-гадәтләре белән таныштыру иде. Элегрәк сайлау мөмкинлеге булмаганда роза, хризантема, гладиолус иң популяр чәчәкләр иде. Хәзер исә аларның нинди генә сорттагылары, нинди генә төстәгеләре юк. Флористларның һәм башка шуңа бәйле һөнәр ияләренең төсләргә карата стереотибы юк икән. Мәсәлән, күпләр өчен сары төс аерылу билгесе булса, флористлар аны шатлык төсе дип атый. Халыкта кәнәфер чәчәген кабергә генә куялар дигән фикер яши. Ә флористлар үз чиратында аны хәтта туй букетына да куя ала. Әле алай гына да түгел, флористлар һәр чәчәкнең теле бар дип саный. Мөгаен күпләр килешәдер. Хатын-кызларның иң яратып алган бүләге ул чәчәкләр. Чөнки алар матурлык һәм мәхәббәт символы. Һәр чорда шагыйрьләр хатын-кыз чибәрлеген нәкъ менә чәчәкләр белән чагыштырырга яраткан. Чәчәкләр төрле вакыйгаларга карата бүләк ителә. Гүзәл затлар төрле бәйрәмнәргә өйләрен гөлләмәләр белән бизәргә ярата. Ләкин якыннарың чәчәк бүләк итсә, ул икеләтә сөенечле. Как правило, выбирают что-нибудь зимнее. В этих композициях мы используем хвойники, сосну. Кышкы композицияләрдә без гадәттә чыршы, нарат ботакларын кулланабыз. Язгы бәйрәмнәрдә башкачарак гөлләмәләр күрә аласыз. Аларда ләлә, гиацинт, ирислар урын ала. Рускус, салал, солидаго үләннәре белән бизибез. Гашыйклар көненә хәзер ләләне яратып алалар. Гөлләмә сайлаганда яраткан кешегезнең зәвыгын күздә тотарга тырышыгыз. Идеаль вариант аның яраткан чәчәген бүләк итү. Чәчәкләрнең саны да мөһим роль уйный икән. Мисал өчен, бер чәчәк бирү син минем тормышымның мәгънәсе дигәнне аңлата. Егетегез өч чәчәк бүләк итсә, димәк ул сезнең өчен барысына да әзер. 5 чәчәк ул мәхәббәт хисләрен белдерү. Ә менә 9 чәчәккә алай ук сөенмәсәгез дә була дип белгечләр. Бу сан син минем өчен иң яхшы дус дигәнне аңлатачак. Этикет буенча, әгәр гөлләмәне бүлмә эчендә бирсәләр, аның кәгазен салдырырга кирәк. Казанда 11-нче Бөтенроссия татар авыллары эшмәкәрләре җыены узды. Монда катнашучылар Татарстанга сөенеп киләбез. Чөнки сездән үрнәк алабыз, тәҗрибә уртаклашабыз диләр. Россиянең 47 төбәгеннән килгән татар эшмәкәрен нәрсә куандыра һәм нәрсә борчый? Җыенның нәтиҗәләре турында сөйләшү өчен кунакка Бөтен дөнья татар конгрессының мәгълүмат хезмәте һәм массакүләм мәгълүмат чаралары белән элемтә идарәсе җитәкчесе Гөлназ Шәйхине чакырдык. Гөлназ, исәнмесез. Хәерле көн. Ничек әйтеп бетерәсез менә шушы атаманы? Массакүләм мәгълүмат. Аны мин әйтмим бит. Таныштырганда, журналистлар әйтә. Белән дисәләр ничек? Мине бар кирәк кеше таный инде. Танымаган кеше, кирәкмәгән кеше дәшми бит инде ул. Шуңа күрә Гөлназ дип дәшсәләр, мин аңлыйм. Гөлназ, менә шушы Бөтенроссия татар авыллары эшмәкәрләре җыены дидек. Быел ул ничек үтте һәм нинди нәтиҗәләр чыгардыгыз, нинди яңа максатлар куйдыгыз? Быел 11 тапкыр узды. Моннан нәкъ 10 ел элек без беренче тапкыр башлап җибәргәндә шушы җыенны Чуашстанга алып барган идек. Андагы татар авыллары белән таныштырган идек. Әлбәттә, Чуашстанда яшәп ятучы татар авыллары бөтен кеше үрнәк алырлык татар авыллары. Анда авыл гына түгел, анда яшәеш үрнәк алырлык. Чөнки, мәсәлән, килеп керделәр дә, ох итә халык. Тукай авылы, Урмай авылы, Шыгырдан. Икешәр-өчәр катлы йортлар. Сез анда булганыгыз бардыр дип уйлыйм инде мин. Юкмы барганыгыз? Минем барып җитә Бар, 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 ул якларда. Булсагыз, барып кайтыгыз. Менә нәрсәсе белән дә безгә эшмәкәрлек анда нык алга киткән, сүз дә юк. Аннан соң безне иң куандырганы менә өч буынның бер гаилә булып яшәве, нык итеп яшәве, әби-бабай, әти-әни һәм балалар. Патриархаль Әйе. гаилә. Аларда, мәсәлән, гаиләдә төпчек бала читкә китми. Гаиләне, нигезен саклап кала. Менә бу әйбер дә безнең авылларыбызны саклап калынасы өчен, менә бу әйбер дә иң төп ниләрнең, максатларның берсе иде. Һәм аны күреп шаккаттылар. Искиткеч авыллар, иманлы авыллар. Мәчетләре, мәчетләрендә булдык, яңгырап торалар, эшмәкәрлекнең торышы белән карадылар. Гомумән, менә анда барып, бөтенләй башка дөньяга барып төшкән шикелле буласың һәм үрнәк алырлык яклары бик күп. Тукай авылын гына әйтәсем килә, менә мәхәлләгә берләшкән авыл ул. Сокландыргыч авыл. Анда алар әйтәләр, менә өй салганда без өмә белән салабыз, диләр. Бит әле өй эшли башласаң, мисал өчен генә китергәндә дә, аның материалын алган очракта да, эшләү өчен шул материал хәтлек бәя түләргә кирәк, шулай бит? Әйе. Ә монда материал бар, ә өй салганда кирпечтәнме ул, агачтанмы ул, алар аны бергәләп, авыл белән бергә күтәрәләр. Элеккечә кебек. Элеккечә яшиләр. Менә шундый матур сыйфатларны туплаган авыллар, без эшмәкәрләрне шунда алып бардык. Һәм барысы да сокланып кайттылар. Аннан соң инде Әле бит менә мондый татар авыллары дип әйтим, төбәкләре үрнәк булыр авыллар безнең Мордовиядә. Мордовиядә дә бар, Пензада да бар, Самарада да бар. Татар авыллары кая барсын да үрнәк алырлык Гаҗәп, инде алар. ләкин Татарстанда, үзебездә менә шушы авыл дип күрсәтерлеген. Нишләп булмасын, үзебезнең татар, безнең, бездә барысы да бер төрле яши авыллар. Менә сокланырлык итеп яшиләр, начар яшиләр дип әйтә алмыйм мин Начар татар дип әйтүем авылларын. түгел, менә авылда каласы килеп, авылда эшлисе килеп, авылны күтәрәсе килеп. Менә гаҗәп шунысы, Татарстаннан читтә булган шул ук Мордовия, Чувашия, Пенза, Самара, Балтачка аларда, алып кайтыгыз, Менә Балтачка алып кайтыгыз, Арчага алып кайтыгыз, Айва, Кукмарага. Без үзебезнең татар авылларында алып йөрдек, Татарстан Республикасындагы татар авылларында менә 10 ел дәвамында без булдык. Ә инде менә 11 тапкыр яңадан без Чуашстанга барып күрсәтәсебез килде. Татарлар безнең Татарстанда яшиләрме, Татарстаннан читтә яшиләрме, үрнәк алырлык итеп яшиләр. Менә бу безнең өчен зур куаныч. Һәм менә шушы бөтен эшмәкәрләр җыелып нинди төп мәсьәләләрне хәл итәргә тырыштыгыз сез? Нинди проблемалар бар менә хәзер? Бөтенесен берләштерә торган. Менә татарны безнең төп максатыбыз менә төбәкләрдә яшәгән эшмәкәрләрне һәм Татарстанда яшәгән эшмәкәрләрне, төрле җирләрдә булган менә аларның багланышларын киңәйтү. Берсе белән берсе кемдәдер ит җитештерелә, кемдер шуны продукция итеп әзерләп сата. Менә алмашу, ул зур әйбер бит. Менә Чуашстан татарлары, мәсәлән, Пензага ит илтәләр. Алар анда продукция итеп ясала да, ул продукция Татарстанга килә, мәсәлән, колбасалар, тушенкалар булып. Менә безнең максатыбыз, менә татар эшмәкәрләре берсе белән берсе элемтәдә булсыннар. Моны заманча сүз белән әйтсәк, коллаборация. Әйе, менә нәкъ шул сүз. Ләкин андый сүзләрне мин яратмыйм, үзебезчә татарча сүзләрне яратам кулланырга. Элемтәләрне ныгыту. Элемтәләрне ныгыту безнең максатыбыз. Һәм безнең шушы пленар утырышта чыгыш ясаган Татарстан Республикасының рәисе Рөстәм Нургалиуллин Миңнеханов та нәкъ шуны ассызыклады. Һәм менә алар, безнең эшмәкәрләребез башкарган эшләргә ул чын күңелдән рәхмәт әйтте. Һәм аларга инде менә теге ныгытып, көч куеп эшләүче безнең татар егетләренә, татар кызларына үзенең дәүләт бүләкләрен дә тапшырды. Мөмкин бер сорау. Беда, әйдә. Кем ул татар эшмәкәре? Аның нинди тормыш кыйммәтләре бар? Беләсеңме, татар эшмәкәре безнең өчен нәрсәсе белән дә кыйммәт. Менә безнең төбәкләрдә дә, үзебезнең регионнарда, төбәкләрдә, районнарда да безнең татар милли оешмалары бар. Һәм татар эшмәкәре ул милли җанлы булырга тиеш. Һәм оешмалар бит аларның акчалары юк. Алар бит инде чын күңелдән теге милләтне саклый Без дип оешкан оешмалар һәм төрле чаралар үткәрергә, конкурслар, бәйгеләр, бәйрәмнәр үткәрергә менә шушы эшмәкәрләр, авыл эшмәкәрләре аларга матди яктан ярдәм итәләр. Менә монысы да безнең өчен нык кирәкле әйбер инде аны. Менә конкурс дигәннән, үзегез дә бит әле конкурслар оештырып кына торасыз. Һәм бүген актуаль булган нинди конкурслар бар? Менә безнең конкурс оештыруыбыз да шушы татарны бер мәйданга туплау, балаларны үзебезгә тарту, татарга тарту, татар теленә якынайту. Менә без кичә генә уздырдык Татар альбомы дигән бәйгегә нәтиҗә ясадык һәм җыйдык шушы бәйгедә катнашкан балаларны. Монда балалар катнашты. Өлкәннәр дә бар, ләкин күбрәк балаларга игътибар иттек без. Мин үзем дә кызыксынып куйдым. Бу Солдат альбомы дигән бәйге, без моны быел хат рәвешендә эшләдек берсен, берсен рәсем. Ике номинациядә булды ул. Һәм менә ул хатларны без тапшырдык Фәрештәнең алтын куллары, Золотые руки ангела дигән оешмага. Һәм менә бу хатлар китәчәкләр, Алла бирсә, безнең хәрби хезмәттәге егетләребезгә. Фотолар да, фото түгел, рәсемнәр дә, хатлар да. Менә алар анда әзерләп җибәрәләр, җыелган әйберләрне озаталар бит инде шушы хәрби хезмәттәге егетләребезгә. Һәм безнең хатларыбыз да, фоторәсемнәребез дә анда китәчәкләр, Алла бирсә. Монда Төмәннән дә, Ульяннан да, Самара өлкәсе, Пенза, гомумән, Россиянең 13 төбәгеннән, Татарстанның барлык районнарыннан да катнаштылар. Шундый матур итеп рәсемнәр ясаган балалар. Мин сокланып карап утырдым аларга. Мин үзем дә куркып куйган идем, рәсем ясый алырлар микән дип. Ясаганнар, шундый матур, менә идеяләре шундый шәп. Менә шул балаларны җыеп, кичә зур тантана үткәрдек. Алар барысы да канәгать булып, рәхмәт әйтеп кайтып киттеләр. Аннан соң әле безнең төгәлләнгән тагын бер бәйгебез бар. Ул инде 8 март алдыннан уздырган идек без аны, Алтын куллар, оста куллар дигән бәйге. Әле аның нәтиҗәләрен һәм җиңүчеләрен чакырмадык, Алла бирсә. Менә шушы ураза беткәч, без аларны да җыеп, Алла бирсә, зур бәйрәм ясаячакбыз. Әм бу Алла бирсә, амин диясе генә килә. Уңышлар теләп калабыз. Шушы авыр да, җаваплы да һәм иң мөһиме, кирәкле дә эштә. Ә мин тагын шуны гына әйтеп бетерәсем килә, анысы өчен рәхмәт, менә уразага керәбез Алла бирсә. Бүген беренче көне. Әйе, тоткан уразаларыбыз кабул булсын. Амин. Исән-сау башкарып чыгарга язсын һәм Ходай кабул итсен. Барлык милләттәшләребезгә мин бары сәламәтлек, уңышлар телим. Татар җыр-моңсыз яши алмый. Инде мандолина көйләрен тыңлап алыйк әле. Бу уен коралы безнең илгә гастрольләрдә йөрүче артистлар алып килгән дигән фаразлар да бар. Мандолина татар милли көйләрен уйнау өчен бик җайлы икән. Бу уен коралы унтугызынчы-егерменче гасырларда үзен зыялы дип санаган һәр татар кешесенең өендә булган. Әле егерменче гасырның кырыгынчы елларында да авылларда укытучылар җыр дәресләрен мандолина белән алып барулары билгеле. Без дә хәзер аның тавышын ишетә алабыз. Сүз Моң сандыгы сәхифәсен алып баручы Руслан Габитовка Руслан, тапшырыла. рәхим ит, сүз сиңа. Исәнмесез, хөрмәтле Моң сандыгы сәхифәсе тамашачылары! Кулларымда кәкре башлы, алтын кашлы мандолин, кайда җыр бар, кайда моң бар, эзләсәгез, анда мин, диеп, шагыйрь Шәехзадә Бабич мандолина исемле уен коралы турында шундый матур юллар язган. Әйе, бүген сүз мандолина турында булыр. Әйдәгез әле мандолинага күз салыйк. Менә мандолина инде шундый матур гына, җыйнак кына музыка уен коралы. Инде тарихи, тарихына килгәндә, мандолина уен коралы гарәп илләренә барып тоташа. Гарәптән Пиренея ярым утравына сигезенче гасырда килеп керә Испаниягә. Аннан соң инде ул Лютня буларак билгеле була. Лютня, лютнядан мандола, мандолина, бандура, аннары соң инде күчә Россия, төрле Россиягә, төрле Европа илләреннән. Инде Россиядә бу уен коралы 1000 кайдыр унсигезенче гасырда ук билгеле була мондый уен коралы. Ә инде ныклап Россия халкының мәдәниятенә унтугызынчы гасырда килеп керә. Татарларга да шулай ук унтугызынчы гасырда мәгълүм була. Инде шушы вакытларда күпләп төрле кыллы оркестрлар оеша һәм дә халык мәхәббәте шушы уен коралына уяна. Инде менә күрәсез, мандолина шундый кечкенә генә уен коралы. Бу мандолина 1912 нче елда Неапольдә ясалына. Бу шундый тарихи уен коралы. Инде әйтергә кирәк, безнең Россиядә кайдыр 1926 нчы елдан 70 нче елларга кадәр ясый торган булганнар менә шундый овал, күрәсез. овал формада булган мандолинлар. Ә инде 1980 нче елга кадәр ярым овал һәм дә инде яссы мандолинларны ясый торган булганнар. Әйткәнемчә, күп кенә шәхесләр шушы уен коралында уйный торган булганнар. Үзен чын татар дип хис иткән шәхесләр мандолинда уйный торган булганнар. Безнең музейда Муса Җәлилнең мандолинасы саклана Дәүләт музеенда һәм шулай ук Габдулла Тукай сәгатьләр буе мандолина тавышын тыңлап утыра торган булган. Инде әйдәгез бергәләп мандолин тавышын да тыңлыйк, без дә сезнең белән тыңлыйк. Бездә кунакта яңадан Казан консерваториясенең доценты, композитор, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Виталий Харисов, Илнар Сафин белән бергәләп сезгә матур көйләр уйнадылар. Рәхим итегез! Ничек тамашачыларыбыз сезгә мандолин тавышлары ошадымы? Белмим, сезгә ничек, ә миңа шундый ошады, рәхәтләнеп тыңладым. Инде бүгенгә сәхифәбез ахырына якынлашты. Киләсе очрашуларга кадәр исән-сау булыгыз, авырмагыз. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучы дусларыбыз. Мазара тапшыруның икенче өлешендә дә сезне сәламләргә шатбыз. Бүген Рамазан аеның беренче көне. Сәхәр иртәнге 3 тулып 31 минутта, ә ифтар кичке 6 тулып 3 минутта булачак. Чөгендер белән без инде кечкенәдән таныш. Аның нинди файдалы яклары бар икән? Аш-су остасы Резидә Хөсәенова кәтлитне фаршка манны ярмасы кушып пешерү серләрен өйрәтер. 2023 елның 27 мартыннан 3 апрель аралыгында Түбән Камада 7000 тамашачы 16 спектакль һәм бер концерт карый алачак. Шәһәрнең өч мәдәни мәйданында Халык иҗаты йорты, Җәлил театр комплексы, Туфан Миңнуллин исемендәге Түбән Кама дәүләт татар драма театрында Россиянең нефть, газ һәм химия шәһәрләре театрлары атналыгы узачак, дип хәбәр итә Татар-информ мәгълүмат агентлыгы. Дөньядагы башка яңалыклар белән Алия Сәлимҗанова таныштырыр. Монголиянең казах диаспорасы вәкилләре Улан-Баторда Алтын бөркет 2023 фестивалендә ау кошларын чөю осталыгын күрсәттеләр. Фестивальне оештыручылар әйтүенчә, ике көнлек фестивальдә илдә бөркетләрне иң оста өйрәтүчеләр катнаша. Әлеге чараның максаты, башкалада яшәүчеләр һәм туристларны казах мәдәнияте белән таныштыру. Бөтен кешенең дә Баян-Улги аймагына, ягъни төбәгенә бару мөмкинлеге юк. Шуңа да без бөркет белән аулау гадәтен киң таратырга уйлыйбыз. Тизлек, төгәллек һәм җитезлек. Иң яхшы аучыны шушы сыйфатларга карап сайлыйлар. Нурбәк әфәндегә 67 яшь, 36 ел эчендә ул алтынчы бөркетне кулга ияләштергән. Төбәктәге фестивальдә дүрт тапкыр катнаштым, башкалада алты. Бөркет чөю ул безнең нәселдән килә. Минем әти-бабалар да шуның белән шөгыльләнгән. Быелгы ярышларда 17 яшьтән алып 69 яшькәчә 19 аучы катнашкан. Алтын бөркет фестивале 2008 елдан башлап һәр яз-көз саен үткәрелеп килә. Үзәк Азия илләрендә, нигездә Баян-Улги һәм Ховд төбәкләрендә яшәүче казахларда бу традициягә 6000 елдан артык. Әлеге кәсепне аучылар бала чактан үзләштереп, буыннан буынга тапшырып килә. Каһирә шәһәрендә мөмкинлекләре чикләнгән спортчыларның футбол буенча беренче матчы узган. Уенда дүрт команда катнашкан. Паралимпия комитетының вице-президенты Сара Самир әйтүенчә, әлеге матч Паралимпия җыелма командасына дәгъва кылучылар һәм халыкара ярышларда катнашырга теләүче уенчылар өчен сайлап алу турниры буларак узган. Беренчеләрдән булып мөмкинлекләре чикле спортчылар футбол командасын оештыручы Мәхмүд Әбделазим әйтүенчә, ул футбол уйнарга хыялланган. Ләкин юл казасына эләгеп, бер аяксыз калган. Шул вакыттан бирле ул мөмкинлекләре чикле спортчыларга клуб оештыруны максат итеп куя. Команданың капитаны Макавлун Мөхәммәд Габер футболчыларның күнегүләре ничек үткәнен бәян итә. Иң элек аларны култык таягы белән йөгерергә, тупны тибәргә һәм кабул итәргә өйрәтәләр. Әлеге күнекмәләрне үзләштергәч, спортчыга уен бик гади булып тоелачак. Әлеге күнекмәләрне үзләштергәч, спортчыга уен бик гади булып тоелачак. Ул хәтта сәламәт футболчыларга да көндәш була ала, ди капитан. 20 ел дәвамында Яңа гасыр телерадиокомпаниясе үсә һәм ныгый. Тамашачыларны һәм тыңлаучыларны кызыклы проектлар, яңа жанрдагы тапшырулар белән куандырып тора. Бу еллар республика тормышында нинди вакыйгалар белән истә калган икән? Алдагы сәхифәдә бергәләп күзәтик. 20 ел Яңа гасыр телеканалы эфирда. 20 ел без Татарстан тормышындагы барлык вакыйгаларны яктыртып барабыз. 2007 елның 23 мартында Казанда Туполев исемендәге Казан дәүләт техник университетының 75 еллыгына багышланган бәйрәм чаралары булып үтте. 2020 елның бу көннәрендә Татарстанга эш сәфәре белән Россия президентының Идел буе федераль округындагы вәкаләтле вәкиле Игорь Комаров килде. Янә 2 елдан Рөстәм Миңнехановның Үзбәкстан Республикасына эшлекле сәфәре булып узды. Тәмле булсын сәхифәсе алдыннан уразада туклану кагыйдәләрен искә төшереп үтү артык булмас. Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи вә сәлләм сәхәр ашагыз, дөреслектә сәхәрдә бәрәкәт бар дигән. Шуңа да сәхәрне калдырмагыз, аксым, май, клетчатка белән туклансагыз, кайчан ифтар җитәр инде дип сәгатькә карап аптырамаячаксыз. Ифтарга җиңелчә ризыклар әзерләгез. Салатлар, кайнар чәй, бер-ике хөрмә җимеше. Кинәт кенә күп итеп ашап куймагыз. Иң элек бер-ике стакан җылы су эчегез. Ул аш кайнату системасын эшләтеп җибәрә икән. Ифтардан алып тәравих намазы ахырына кадәр 1-2 литр су эчәргә кирәк. Аның 300-500 миллиграммы минераль су, әйрән, кефир булса да ярый. Бу киңәшләрне истә тотсагыз, сәламәтлегез дә сакланыр, уразагыз да җиңел тотылыр. Аллаһ Тәгалә барыбызга да көч һәм сабырлык бирсен. Ә без тәмле булсын сәхифәсенә тукталабыз. Хәерле көн, хөрмәтле дуслар. Бүген без сезнең белән бик тәмле генә котлет ясарбыз. Котлет өчен мин менә 2 йомырка алдым, манны ярмасы алдым. Һәм инде бәрәңге, суган кирәк булыр. Таткыч аша итне чыгардым. Ә суганны инде бергә кушып чыгармадым. Хәзер без аны миксер аша уып фаршка кушарбыз, Алла бирса. Эшебезне иң беренче суганнан башлап җибәрик әле. Бу бик зур суган, безгә яртысы да җитәр аның. Блендер белән суганны изәм. Һәм инде без аңа йомырка өстибез. Һәм инде тагын без аны изәбез бергә. Без аны фаршыбыз өстенә салабыз. Һәм инде 3-4 кашык менә манны ярмасын салабыз. Һәм фаршыбызны әйбәтләп болгатабыз. Нинди приправаларыгыз бар, шуны сала аласыз, тәмлеткечләрне. Менә тоз өстибез. Борыч. Куркурма салсагыз да ярый. Мин инде борыч белән тоз гына өстим. Табага сыек май салабыз. Кыза торсын әле ул. Майыбыз шулай кызып тора. Шундый котлетлар әвәлибез. Монда инде без он да, тагын бүтән әйбер белән әвәләмибез. Менә шулай үзен генә табага куя барабыз. Котлетларыбызны әз генә шулай ике ягында кыздырып алабыз. Безгә инде хәзер бәрәңге, кишер һәм атланмай кирәк булачак. Бәрәңгене шулай түгәрәкләргә кисәбез. Менә хәзер табаларны алыштырам, монысын монда куям. Һәм инде озынчалап туралган кишерне бәрәңге өстенә салам. Бу матурлык өчен генә инде. Һәм инде мин анарга май салам шулай. Һәм атланмай өстенә шулай кайнатылган суны салам. Менә шулай бәрәңге әзрәк ябып торырлык иттереп, тоз сибеп җибәрәм. Менә шулай борыч сибеп җибәрәм. Ярым әзер булган котлетларны без шулай бәрәңге өстенә тезеп чыгабыз. Һәм инде каплап, томалап бәрәңгебез һәм котлетны пешереп бетерәбез. Менә инде, хөрмәтле дусларым, студиягә тәмле исләрне чыгарып, безнең котлетләребез әзер булды. Без аны хәзер табынга бирәбез. Менә ничек алар шундый эрелеп пештеләр. Менә инде бәрәңгебез тетелеп пеште, ә котлетыбыз эрелеп пеште дип әйтәсем килә. Ашларыгыз тәмле булсын. Сезгә исәнлек, саулык, матур тормышлар телим. Яз килә, язга юл бирегез, дип кычкырасы килә бу көннәрдә урамга чыккач. Татарстанның Милли музеенда да нәкъ тә шундый атамалы бәйрәм программасы әзерләнгән. Ул Нәүрүз бәйрәменә багышланган. Нәүрүз төрки халыкларның табигатьнең мәңгелек яңаруын символлаштырган яраткан бәйрәме. Ул ЮНЕСКО тарафыннан кешелекнең мәдәни мираслары исемлегенә кертелгән. Нәүрүз яз килү бәйрәме. Элек-электән төрки халыкларда язны үзенең канатларында каргалар алып килә дигән ышану яшәгән. 21 мартта көн белән төн тигезләшкән көнне каргалар кайту хөрмәтенә бәйрәм үткәрелгән. Татарстан Республикасының Милли музеенда да әлеге йолага багышланган бәйрәм уздырылды. Кешеләр, безнең халык нинди? Ул бит инде игенчелек белән, җир белән, ни булса да, авыл белән бик нык тыгыз бәйләнештә. Авыл кешесе бит безнең халык. Шуңа күрә инде кешеләр утрак тормыш алып бара башлагач, инде бу 7-нче, 8-нче, 9-нчы гасырларда инде күчмә тормыштан утракка күчкәннән соң инде җир эшкәртә башлыйлар. Җир эшкәртеп, игенчелек белән шөгыльләнә башлагач, аларга инде бөтен шушы табигатьнең көченнән, көчләреннән ярдәм сорап мөрәҗәгать итәләр. Табигатьнең көченнән ярдәм булмаса, аларның уңышлары уңмый. Шуның белән барлыкка килә менә шушындый карга боткасы дигән бәйрәм. Зур казанда ботка пешерү Нәүрүз бәйрәменең бер йоласы. Бездә ул карга боткасы дип атала. Ул җир кардан ачылгач үткәрелә торган йола. Каргалар алар үзләре белән көз көне иң соңгы китәләр, җирнең җаннарын алып китәләр һәм яз көне алар беренче булып кайткан кошлар. Кайталар, кешеләр күккә карый, күк бит инде иң зур табигатьнең көче. Һәм шушы каргаларны каршы алып сәламлиләр. Каргалар үзләре белән җирнең җанын яңадан алып кайталар. Димәк, цикл башлана. Яңа елның циклын Нәүрүз вакытында каргалар башлап җибәрә. Музейда карга боткасына багышланган бәйрәм квест формасында узды. Балалар өчен экскурсияләр, мастер-класслар үткәрелде. Квестта катнашучылар ботка өчен ингредиентларны музей экспозицияләреннән эзләде. Карга боткасы итеп шундый урыннары тәгаенләнгән урынга чыгып, алар үзләре шулай боткалар пешергәннәр. Казан оста бикәсе хатын-кыз була инде ул, бик шундый тәҗрибәле хатын-кыз була. Аның янында ярдәмче кызлары да була. Өч казан куелган, өч казанда шулай төрле-төрле ярмаларны өйдән өйгә йөртеп җыйганнан соң, бөтенесен бергә бутап, ботка пешерелгән. Шушы ботканы пешкәннән соң инде майлар салып, анда сөт кушып, бөтен ничек кирәк иткәнен барысын да эшлиләр. Һәм шушы ботка берничә өлешкә бүленгән. Бер өлешен аның күккә сибеп, Һавадан уңыш сораганнар, бер өлешен җиргә сипкәннәр, җирдән уңышлылык көткәннәр һәм шулай ук суга агызганнар. Су бит инде мәңгелек хәрәкәт ул. Ул безгә шулай ук уңышны бирергә ярдәм итә. Шуннан соң инде калган өлешләрен инде кешеләр, шунда булган балалар ашый, эчә, тамак туйдыралар. Музей хезмәткәрләренең төп максаты, балаларны милли мәдәнияткә тарту һәм төрки халыкларның гореф-гадәтләре белән таныштыру иде. Кызык дөнья сәхифәсендә бүген Африкага юл алабыз. Африкада дөньядагы иң тиз йөгерүче биш хайванның дүртесе яшәгәнен белә идеңме, Адилә? Юк. Кемнәр алар? Э, антилопа, гну, гепард, арыслан э, һәм Томпсон антилопасы. Алар сәгатенә 80 километр тизлек белән чаба, ә гепардның тизлеге хәтта 112 километрына сәгатенә 112 километр сәгатькә дә җитергә мөмкин. Африка дөньядагы иң зур җир өсте имезүчесенең дә ватаны. Африка филенең авырлыгы җиде тоннага җитәргә мөмкин. Галимнәр иң борынгы кешеләр дә нәкъ менә Африкада барлыкка килгән дип саный. Теманы Миләүшә Ризванова дәвам итә. Миләүшә, рәхим ит, сүз сиңа. Бүген мин сезгә шундый кызык мәгълүмат әзерләдем. Кызыкның да кызыгын. Евразия, Төньяк Америка, Көньяк Америка, Антарктида, Австралия һәм Африка. Яле, уйлап карагыз, кайсы тема ягына барам? Йә, фикерләр бармы? Ишетәм, ишетәм, бик дөрес, афәрин. Саумысыз, экранның аргы ягына утыручылар. Мин Миләүшә Ризванова сезне Кызык дөнья рубрикасында сәламлим. Аңлап өлгергәнсездер, әлеге чыгарылышның төп темасы материклар. Барлык материкларны, ә алар бездә алтау, бер-берсеннән океаннар бүлеп тора. Иң зур океан, Тын океан, иң кечкенәсе исә Төньяк Боз океаны. Һәр материкның үзенә генә хас климаты, хайваннары һәм үсемлекләр дөньясы бар. Киләсе чыгарылышта без һәр материкка аерым-аерым тукталырбыз. Ә башлап җибәрербез Африкадан. Африка Евразиядән соң зурлыгы буенча икенче кыйтга яки материк. Аның территориясендә 53 дәүләт, дүрт танылмаган ил бар. Африка халкының саны миллиардка якын. Бары тик шушы кыйтганы гына экватор уртадан кисеп үтә. Африканың төньяктагы һәм көньяктагы кырый нокталары экватордан чама белән бер тигез ераклыкта ята. Африканың күпчелек өлеше ике тропик арасында экваториаль, субэкваториаль һәм тропик поясларда урнашкан. Бары тик аның төньяк һәм көньяк кырыйлары гына субтропик поясларга үтеп керә. Африкада халык саны 850 миллион кешедән артып китә. Африка кешенең иң борынгы ватаны. Борынгы кеше сөякләре һәм аның хезмәт кораллары 27 миллион еллык токымнарда Танзаниядә, Кениядә, Эфиопиядә табылган. Африканың хәзерге халкы өч төп расага, европеоид, экваториаль һәм монголоид расаларга керә. Халыкның таралып урнашуына табигый шартлар гына түгел, тарихи сәбәпләр дә, беренче чиратта коллар белән сәүдә итү һәм колониаль хакимлек нәтиҗәләре йогынты ясаган. Галимнәр исәпләвенчә, материкта 800 гә якын төрле халыклар, кабиләләр исәпләнә. Алар бер-берсеннән үзләренең тышкы кыяфәтләре, тән төсе, буй озынлыклары, баш сөягенең формасы, яшәү рәвешләре, гореф-гадәтләре, торакларының типлары һәм үзенчәлекләре белән аерылып торалар. Дөньядагы иң озын буйлы халыклар Африкада яши, масай, тутси, нилот. Әлеге халыкларның уртача буйлары 180-200 сантиметр. Дөньядагы иң кыска буйлы халык шулай ук Африкада тереклек итә. Пигмей халкы. Уртача буйлары 130-150 сантиметр. Нил елгасының югары агымында яшәүче нилот кабиләсе кешеләре аеруча кара тәнле. Африканың иң билгеле булган күренекле урыны, әлбәттә, Сахара чүле. Ул әлеге материкның төньягында урнашкан. Сахарада җәй чамадан тыш эссе, күк йөзе бөтенләй диярлек болытсыз. Кояш таш һәм ком өсләрен 70 градуска кадәр кыздыра. Һава температурасы 40 градуска кадәр һәм аннан да югарырак күтәрелә. Болытлар булмаганлыктан җир өсте һәм һава төнлә бик тиз суына. Шунлыктан биредә тәүлеклек температура тибрәлешләре зур. Көндез кызган һаваны сулавы бик авыр. Бар тереклек иясе таш ярыкларына, кипкән үлән тамырлары арасына яшеренә һәм чүл җансыз булып тоела. Җәен ком болытлары күтәрелеп, бик көчле сәмум җиле исә. Ком барханнары күзгә күренеп җанлана, горизонт тоныклана, кояшны тузан каплый. Кызгылт тузан болыты арасында ул ут шары гына булып күренә. Чыдый алмаслык бөркү, кешеләр һәм хайваннарның тыны кысыла, авыз-борынга ком тула. Бу ком-бураннан вакытында яшеренеп өлгермәгән кешенең эше харап. Шулай, чүлдә яшәү тормыш шартлары бик үзенчәлекле. Ләкин сәяхәтчеләрне, галимнәрне, экстремалларны бернинди авыр шартлар да куркытмый. Безнең дөнья гаҗәеп зур, төрле һәм серле. Анда могҗизаларга урын күп. Һәм без шул могҗизаларны сизеп, күреп калыйк. Миләүшә, рәхмәт, тапшыруны дәвам итәбез. Өлкәннәрнең генә түгел, яшьләрнең дә билем, аркам авырта дигән сүзләрен еш ишетергә туры килә. Табиблар фикеренчә, күп очракта моның сәбәбе аз хәрәкәтләнү, көне буе компьютерда эшләү. Бу проблема сезне дә борчыса, вертеброневролог Алмаз Дияров киңәшләре ярдәм итмичә калмас. Ял итеп утырганда телефоныгыз шалтырады. Җавап бирәм дигәндә, билдә кинәт авырту сиздегезме? Урамга чыгу өчен аяк киемен генә киясе калган иде, ләкин монысы да барып чыкмас шикелле. Билдәге авырту барлык планнарны челпәрәмә китерде. Эшегез офиста, компьютер белән бәйле. Билдәге авырту монда да сезне сагалап кына тора. Данной жизненной ситуации может э, возникнуть с каждым человеком. Тормыштагы мондый ситуацияләр һәркем белән була ала. Умыртка сөяге арасында умырткалыкка ярдәм итә торган кечкенә мускуллар бар. Һәр көнне компьютер алдында утыру, аз хәрәкәт итү мускулларны көчсезләндерә һәм алар арып, үз функцияләрен үтәми башлый. Алда күрсәтелгән ситуацияләрдә буыннарга зур басым ясала, буын капсулалары кысыла һәм авырту барлыкка килә. Моны булдырмас өчен кечкенә мускулларны төрле күнегүләр ярдәмендә чыныктырырга кирәк. Әлеге күнегү эт мәче дип атала һәм ул умырткалыкның хәрәкәт күләмен арттыруга юнәлдерелгән. Аның ярдәмендә алга һәм артка бөгелү вакытында алган авыртуларны киметергә мөмкин. Ә бу күнегү билнең умырткалыкка һәм оча өлешенә ныклык бирә торган квадрат мускулын сузу ул. Өченче күнегү кисәк борылган вакытта туган авыртуларны булдырмас өчен файдалы. Эти упражнения можно делать на работе. Бу күнегүләрне һәркайда эшләргә мөмкин. Иң мөһиме теләк булу. Ә авыртуның узуы организмның баштагы торышына бәйле. Әйтик, әгәр кеше ун ел дәвамында компьютер алдында утыра икән, аның бил өлешендәге мускуллары көчсез була һәм савыгу өчен дә күбрәк вакыт кирәк булачак дигән сүз. Менә инде 2018 елдан бирле Болгар радиосы тамашачыларына Үткәннәр сагындыра дигән концерт тәкъдим итә. Быел ул 28 апрельдә булачак. Бу уңайдан кунакка җырчы Винарис Ильегетне чакырдык. Хәерле көн, исәнме, Винарис. Сәлам, Винарис. Сәлам, дуслар, сәлам, кадерле тамашачылар. Винарис түгел, Винарис дип әйтик әле, чөнки Чынлап. үзе һәм үз тирәдәге иптәшләре менә шулай дип Миңа шулай ишетә бер дәшәләр, Винарис, миңа Винарис. рәхәтрәк. Ничектер Басымны димәк инде. Иностранча. Винарис. Әйе. Ә, Чакыруыбызның сәбәбе Һәм без син көтәсеңдер инде, теге сорауны бирәләр дип. Без ул сорауга ахырдан әйләнеп кайтырбыз. Әлегә беренчеләрдән булып. Я ул хәзер көненә йөзәр тапкыр шалтыратып сорыйлар инде, язалар Инстаграмда да. Бүген без 28 апрель турында сөйләшик, дуслар. Үткәннәр сагындыра дигән концертты, сериал дип әйтәм мин аны, чөнки бик күп күп концертлар булды бит. 18 елдан бирле. Әйе. Син ничәсендә катнаштың? Өч концертта катнаштым мин. Өчесендә, өченче тапкыр гына әле мин. Анда Илһам абыйга, Әлфия Авзаловага, Хәмдүнә апага багышланган җырлар булачак. Алла бирсә, үзегез беләсез бит инде, Хәмдүнә апа белән 10 елдан артык бергә эшләдек. Шуңа күрә мин шушы концертта инде Хәмдүнә апаның җырларын җырлаячакмын, Алла бирсә. Быел нинди конкрет, нинди җыр булачак? Сер итеп калсын. Ләкин мин белергә Да, кеше, да, кеше концертка килгәч, күрерләр, ишетерләр. Ошар дип ышанасым килә. 10 елдан артык Хәмдүнә апа белән эшләдең, дидең, әйме? Менә хәзер җырлаган, дөресрәге хәзер җырланачак җырларны син репертуарга әле генә алдыңмы, яисә шушы периодта ук аларга шушы җырларга күз атып йөргән идеңме? Юк, Хәмдүнә апа исән чагында ул җырларны җырламаска иде. Кем әйтмешли, җырларга ярамыйдыр иде бит инде. Хәмдүнә апа үзе исән чагында, үзе җырлый ул. Менә Хәмдүнә апа киткәч, мин күп алмыйдыр идем. Элек, элек бик яратадыр идем җырларны Хәмдүнә апаның. Хәзер өч кенә җыр алдым Хәмдүнә апаның истәлегенә диеп яңгырасын. Тамашачы ишетсен, белсен ул җырларны һәм яңгырасын ул җыр, җырлар. Бу яңа аранжировкада инде бу, әйеме? Әйе, әйе. Анда Мөкәрәмә, танго, Яшисем килә дигән җырны. Ә бүген тамашачыларга күрдеңме? Нинди? Юк, алар әле күп алар. Мин әле күп алачакмын ул Хәмдүнә апаның җырларын. Бүген тамашачыларга нинди җыр бүләк итербез икән? Студиядә бер генә куплет. Сандугачың балалары йота алмадылар әле. Чәйнәп-чәйнәп карадылар, йота алмадылар әле. Эх, Мөккә, Мөккәрәмә, Мәдинә, Мөнәввәрә, эчендәге серләремне сөйләмә берәүгә дә. Шул. Бу бит үзенчәлекле җыр. Хәмдүнә апаның үзенә дә туры килә менә бу куплет, әйеме? Һәм иң мөһиме Винарисның үзенә ничек туры китереп сайлаган. Конечно, мине дә чәйниләр. Ну, Хәмдүнә апаны күбрәк чәйнәделәр инде анысы. Конечно, Хәмдүнә апа бит ул легендар. Менә бөтен илгә популяр җырчы бит ул. Менә үзең әйтмешли, чәйнәргә бит сәбәбен чыгарып торасың, Винарис дус. Серләр дигәннән, бүген инде Чыгарасың дигән сүзне мин чыгармыйм аны, үзләре ничектер чыгалар алар, понимаешь? Сезнең менә бу өйләнү дигән хәбәр дөресме соң инде? Өйләнүме әллә сез сөйләнүме бу дип сорыйсы килә Диләне. Чыннан да, кабат сөйләсем килә инде мин аны, чөнки 27 ел бит Лилия белән без дуслар идек, бик якын дуслар идек. Менә шушы 27 ел ничек дип әйтим, дәвамында дәвамында әллә нәрсә булды. Әллә нәрсә уйламагыз, күп нәрсә булды. Но менә хәзер генә шушы мин алнадым. Менә яратам. Чыннан да бик әйбәт кеше ул Лилия. Мин аны Ул минем өчен подруга, апа да, әни дә, бөтен сыйфаты ул Лилькада бар. Менә шунысы сорау тудыра да инде. 27 ел буе дус ди. Менә нәкъ тә кеше шуңа шикләнә дә инде. Дус бул, 27 ел дус булган кеше арасында ничек мәхәббәт уяна ала икән ул кинәт? Үзең үк әйтәсең, дус та, әни дә, подружка да. Менә нәкъ тә шундый очракта мәхәббәт бит гомумән әлеге мөнәсәбәтләр арасына кермәс төсле. Юк. Ә миңа калса киресенчә. Киресенчә, чыннан да Айваз. Беләсеңме, мин бит бик әйбәт яшәдем. Бик күп нәрсәне күрдем. Нәрсә генә мин күрмәдем, Аллага шөкер. Но менә Лилия кебек кешене мин очратмадым әле Лилия Хәмитова турында сүз бара. Лилия Хәмитова турында, әйе. Менә каядыр яшеренеп яткан да, менә хәзер шушы хисләр калкып чыкканнар. Беләсеңме, ул Бер көн түгел бит инде. Ул бит 27 ел. Без бер-берсен нәрсә генә белмибез. Сыналган мөнәсәбәт. Хәзер безгә шул хәтле җиңел, без уже бергә яшәп башладык, әйеме? Еще да җиңелрәк булды. Чөнки мин курыктым башта. Ничек булыр? Мин бит бер үзем яшәдем. Ялгыз түгел, ялгыз түгел, ничек дип әйтим? Миңа рәхәт иде шул хәтле. Ә менә хәзер Лилия булгач, еще да рәхәтрәк. Үзе ничек кабул итте сезнең тәкъдимне? Ну, аның өчен башта шок булды ул. Сюрприз? Сюрприз, ул белмәде. Мин дә, үзем дә башта курыкып ниттем инде. Аннан соң Гүзәлия белән сөйләштек. Минем бит хәзер директор бар, продюсер Гүзәлия. Гүзәлия, ничегрәк уйлыйсың дип. Гүзәлия сразу же әйтте, Винарис, Это твой вариант, дип әйтте дә. Мин Гүзәлияне тыңлыйм. Монда да продюсер, алайсың продюсер иҗатка гына түгел, шәхси тормышка да кергән. Юк, ул бит продюсер гына түгел, ул бит минем дус та бит Гүзәлия, понимаешь? Ансы да дус. Да. Синең беркайчан да мөнәсәбәтләрдә чит кешеләр юк. Хатын, дус, продюсер, дус. Ну шулай булырга тиеш тә бит инде ул. Понимаешь, шулай булырга тиеш ул. Минем дуслар күп түгел. Понимаешь, дуслар күп түгел, чыннан да. Минем бер өч дүрт дус. Өчесе дә, дүртесе дә алар хатын-кызлар. Әйе, берсенә өйләнде, берсе минем продюсер, берсе минем личный парикмахер дип әйтә. Бер генә сорау бирим тагын, әйме? Бер сорау бирим. Ярый ла син әйтәсең, ялгыз торып, гомер буе үзем булып, менә хәзер ничек ияләнермен, ничек түзәрмен дисең, әйме? Әйе. Менә 400 грамм алтын балдаклар кигән бармакларыңа тагын 300 грамм алтын керсә, ничек түзәр бармакларың? Шуңа аптырап утырам. Минем, понимаешь, теге минем, мин әйтәм бит, минем сарделькалар, алар бөтенесе дә түзәләр, Аллага шөкер. Һәм Винарис, туй кайчан була? Һәм сез, ничек дип атала ул? Никах контракты төзиячәксезме? Хөрмәтле тамашачылар, бу сорауларга җавапларны сез безнең социаль челтәрләргә кереп тыңлый һәм карый аласыз. Ә без инде Винариска бәхет теләп, концертка чакырып, аның белән саубуллашып тапшыруыбызны дәвам итәбез. Сау бул, Винарис. Чөгендер белән без инде кечкенәдән таныш. Аның нинди файдалы яклары бар икән? Гиппократ чөгендерне ун төрле сырхаудан файдалы дип белдерә. Төрле авыртуларны бастырырга, шулай ук организмны ныгытуга сәләтле ул чөгендер. Әгәр дә сез үзегездә хәлсезлек сизәсез икән, чөгендер согы яисә пешкән чөгендер ярдәмгә килер. Чөгендер ашказаны эшчәнлеген яхшырта, организмда булган токсиннарны чыгарырга сәләтле. Чөгендердә Б һәм ПП группасына кергән витаминнар байтак. Шулай ук минераль матдәләргә, йод, магний, калий, кальций, тимергә бай. Чөгендер яфрагында А витамины күп булса, сабагында С витамины. Әлеге яшелчәдә булган B9 витамины йөрәк эшчәнлегенә уңай йогынты ясый. Гемоглобинны күтәрә. Организмында артык су булган кешеләргә чөгендер булышыр. Ул бөер, бавырны гына түгел, канны да чистарта. Чөгендер фолий кислотасына бай булганлыктан, күзәнәкләрне яңарта. Ә менә кварц матдәсе сөякләр һәм тән тиресе өчен файдалы. Шуңа да чөгендерне яшәртүче яшелчә дип йөртәләр. Кызык фактларга килсәк, элек кызлар чөгендерне иннек һәм биткә алсу кертү өчен бизәнү әйбере буларак кулланганнар. Пешкән чөгендер эч катканда файдага килер. Гипертония булганда чөгендернең согы булышыр. Тамак шешкәндә уксус кушылган чөгендер согы белән көненә 5-6 тапкыр тамагыгызны чайкатсагыз, файдасын тиз күрерсез. Борынны да чөгендер согы белән юдырталар икән. Хәтта саңгыраулыктан да чөгендер кулланалар. 4-3 тамчы пешкән чөгендер согын колакка тамызсагыз, зыянга булмас. Никадәр файдалы булса да, әлеге яшелчәне дә чама белән ашарга кирәк. Бигрәк тә кан басымы түбән булган кешеләргә. Шулай ук ашказаны сарулап торучыларга, шикәр чире белән авыручыларга, чөнки чөгендер составында 25 процент шикәр бар. Файдасын күрегез, сау-сәламәт булыгыз. Бүген атна кич, ә иртәгә җомга, димәк? Димәк, җомга һәм Рамазан бу бит изгелекнең тагы да зур концентрациясе дигән сүз. Хәерле гамәлләр күбрәк эшләргә ашыгып калыгыз. Җомга вәгазендә Ярдәм мәчете имамы Фәнис хәзрәт Миңгәрәев ураза аеның фазыйләтләрен ачыклап узар. Нәрсә ул нутрицив җитешсезлек? Аны кисәтү, ягъни булдырмау өчен ниләр кылырга? Белгеч киңәшләре. Казан шәһәренең 4 нче гимназия интернатында асыл таш ярышы үтте. Иң сәләтле, иң булган, иң затлы кызны ачыкладылар. Аллаһ илчесе, салаллаһу галәйһи вә сәлләм, әгәр дә минем өммәтем Рамазанның ни дәрәҗәдә хасиятле икәнен белсә, аның ел буе дәвам итүен теләр иде, дигән. Шуңа күрә Рамазанын ихласлылык белән иманны ныгыту, Раббыбызга якынаю кебек максатлар куеп үткәрик. Ә без шушы урында сезнең белән саубуллашырбыз. Исән-имин булыйк.